Моннан берничә ел элек Яңа-Чабаксар мөселманнарына бәхет елмайган, уста оештыручы, кеше белән тиз уртак тел таба белүче Минкадир Аби Рәҗәпов шәһәрдә мәчет төзелешенә алына. Авырлык белән төзелгән мәчетне узган ел файдалануга тапшыралар. Мәчеттәге эшне ул беренче көннән үк матур итеп, төрле яшьтәге кешеләргә ошарлык итеп оештыра белә. Бердә атна саен дини һәм милли чаралар уза, татар тел дәресләре укытыла, ачык ишекләр көне үтә. Шуңа күрә дә бирегә бер килгән кеше монда даими йөри башлый. Пришел в мечеть, ощущения очень великолепные. Я прихожу каждую неделю к нему сюда. Просто прихожу и помогаю. Бүген монда төрле милләт һәм дин вәкилләре бер өстәл артына утырып, үзара дуслыкны саклау, яшьләрдә башка милләтләргә карата хөрмәт һәм ихтирам хисләрен тәрбияләү турында сөйләшү бара. Без ул халык белән дус булырга тиеш. Монда бар православие, монда бар иудаизм, монда бар буддизм, аларның халкы да белергә тиеш. Безнең нитик алып барганны, нитик бер-беребезне тыңлап яшәгәнебезне. Шәһәр җитәкчеләре, эчке эшләр идарәсе хезмәткәрләре катнашында узучы бу җитди сөйләшүгә тирә-күрше төбәкләрдән дә вәкилләр чакырыла. Чөнки алардагы уңай тәҗрибәне һәр төбәктә дә кулланырга мөмкин. Мисал өчен Казанның диалог дип аталган мәгълүмат консультация үзәге студентлар арасында зур эш алып бара. Студентлар белән очрашкан вакытта без инде алар белән менә шушы эмоция аша, хисләре аша аралашабыз. Аннан соң ахырдан кемнең нинди бурычы килеп чыга, алар ахырдан килеп безнең белән аралаша. Яңа-Чабаксардан 37 яшьлек чуаш егете Юрий Михеев моннан берничә ел элек ислам динен алган. Узган ел рус кызына өйләнеп, аны да намазга бастырган. Быел ураза тотып, беренче тапкыр әниләре катнашында корбанлашу мәҗлесе уздырганнар. Я изучил ислам, я понял, что это очень хорошо для семьи. Я увидел только в исламе именно те семьи, которые я понял, что я сам хочу такую семью. Чуашстанның үзәк диния нәзарәте дә традицион ислам нигезләрен өйрәтү максатыннан Чабаксарда ислам үзәге оештырган. Аны аеруча авыллардан килеп укучы студентлар үз Студентлар исламский центрда торалар. И укулар үзләр дин өчен и институтны бетереп, ике образование алып, бездән Чабаксардан чыгалар ала теләсә. 2 сәгатькә якын барган сөйләшүдә сүз башлыча балаларны гаиләдә тәрбияләү, яшь егет кызларны төрле секталардан һәм радикаль агымнардан саклау хакында барды. Безнеке яңа поколение хәзер бик көйте положение торадыр. Потому что багасы яшьләр багалар за всякими блогерами, лидеры мнений, кайсылар тянут кешеләрне тепкә. Кая күрсәтәләр, ялангаш кызлар, там кругом алкоголь, выпивка, азалар шулай ятырга да. Поэтому безгә кирәк мондый якка обязательно работать, эшләргә инде, да, чтобы яшьләр брали пример с достойных людей. Минкадир хәзрәт белдергәнчә, киләчәктә монда очрашларны ай саен балалар һәм яшь үсмерләр өчен аерым татар һәм рус телләрендә уздырырга кирәк. Күп милләтле дәүләттә бүген бу аеруча зарур. Чуашстаннан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.